Шығарылышыбызна актуаль әңгәмә сәхифәсе белән дәвам итәбез. Аны Миңназым Сәфәров алып бара. Хайырлы көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Бүген безнең студиябыз кунагы Мәскәү татарларының һәм Төрки халыкларының милли конгрессы президенты Рөстәм әфәнде Ямалиев. Хайырлы көн, Рөстәм. Хайырлы көн. Сезнең элеккеге оешмагыз Мәскәү татарлар штабы турында без беләбез, иштә дә беләбез, аларның эшләре белән таныш, күп эшләрегез белән таныш. Ләкин бер ел элек алар сезнең эшегез уставта каралганнан узып китүе турында сүз булды судта. Сез бу эшкә ничек нукта куярга булдыгыз? Без хәзер штаб татар булды ул. Булачакта юрлицо и түгел, булай алар эшләйләр. Аңа 25 ел булды былтыр, но без хәзер 5 оешмадан шуларны барысында инде җыеп, менә безнең һәр бу көннәрдә булды 1 ел оешма Национальный конгресс татар и тюркских народов. Милли конгресс. Шунда керде 5 зур общественный оешма безнең, шул штаб татар керде анда, ДЛ-16 керде, ДЛ-16 аны Юштурган Фикрат Ахмеджанович Табиев. Без ул эшне дә дәвам итәбез Мәскәүдә инде белән. Центр национального развития, татар общественный оешма, и менә шуларны барсында без җыеп, шулар белән без инде оештырдык милли конгресс татар и тюркский халыкларны да без үзебезгә чакырып, инде алар белән хәзер аралашып эш итәбез. Сезне күптән түгел татар эшмәкәрләре, татар авылларының эшмәкәрләре җирендә күргән идек. Сезнең эшегез белән төптән таныш булмаган кешеләр әйтергә мөмкиннәр. Нинди катнашыгыз бар сезнең бу оешмага дип? Сез аларга ничек җавап бирергә? Без 11 ел монда киләбез. 11 ел. Безнең оешмаларда бар шундый менә шундый оешма бизнесмен оешмалары бездә бар. Менә без аларны монда алып киләбез инде. И безнең бит оешмада бизнесмен шул авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнгән, алар күп. Менә алар үзенең хатларын да алып килделәр, проспектларын алып килделәр. И без 11 ел инде монда бөтен аларның менә ниләрен, значит, эшләрен кем нәрсә белән шөгыльләнә, без аны алып Мәскәүгә, оннан соң шунда өләшеп презентация ясайбыз. Безнең быел бит шундый заманалар азрак катлаулырак булгач, безнең бар әзрәк теге площадкалар бушады күп. Шуңар без площадкалар бушагач, импорт замещение дибез инде, менә шундый эшләр белән без монда тагын быел особый шундый инде безнең максатлар, шуңар без монда тәкъдим белән килдек дә. И бик файдасы аның булды, бик күпше белән таныштык без. Менә һәр бер 20 кеше Мәскәүгә безнең эшмәкәрләр белән шурашуга килә инде, безнең чакыру буенча, безнең оештыру инде. Менә шуның бик файдасы зур булды. Менә без булдык Чувашиядә. Шунда без 5 авылда булдык Чувашиядә. Шул авылларда халыкның саны үсә. Яшьләр бер җиргә китми. Шунда өйләнәләр, эшләйләр. И шунда торалар инде дә, өмет итеп шул авылларда. Андый нәрсә бер җирдә юк ул менә. Шул татар районнарда Чувашиядә. Шуңа рухланып кайтып китәсез инде. Рухланып китәбез, рухланып. Ничек эшләргә кирәк, шундый без әзрәк менә шул мин инде кабатлыйм, шундый катлаулы вакытта безгә менә бу очрашулар, алар бигрәк тә аның саны, дәрәҗәсе арта. Алар бик кирәк безгә хәзер. Амин, шулай булсын, ул зур эшләр һәр вакытта да кичкенә эшләрдән башлана бит инде. Рухны кузгатудан, теге яки бу гамәлне башкарудан башлана. Шуңа күрә бүлгәләп, хакимлек иткәнче бергәләшеп зур эшләр эшләргә насыйп булсын алга таба. Эшегездә уңышлар юлдаш булсын. Исәнлектә күрешик. Яра, рәхмәт.